Devam edelim. İlahi bizim rezidentimiz birinci hayırlı stand-up casting taşıra öttü. Hem şunda halkın hıyığın yavalap aldı. Yetmeha yol kız. Karşı aldığımız, hızlık aldığımızda bizim rezidentimiz İlize İmaşova. Hayırlı kez, men Iliza bolam. Buna işitken hegedler Abramovich'tan hatına higilensige bala tabarga uylay. Şol материнский kapitalı söndüründü ubur. Lakin ikinci yaktan maladis hatın tutup algan Abramovich'tı. Әйтергәме Абрамович уған ейсін қараған. Сөтке боласа хатына Ишимбайский трикотаж колготкидарын кимәгән. Сөтке Ишимбайский трикотаж колготкидары кешеле ситкә куа. Күз алдына килтерегез. Сантрапы, пляж, диңгез, яхта. Һәм яхта кырында бер кыз үзенең Ишимбайский трикотаж колготкидарын сайып тора. Ысынаты бик матур күренеш түгел. Бына мәсәлән гангстерларга, үтә күренмәле капрон баштарына кигәнсе оларга Ишимбайский трикотаж колготкидарын киергә кирәк. Сөнки кешеләр ул гангстерларны таныһалар да, танымаганга халышып үтеп китәсәкләр. Buna kızlar bu kolgotkini bir kiyһәләр, икенчегә кие алмайсактар. Сөнки кемдер инде ызак итеп тубыгы сыккан колготкиде киеп йөрүе килгән. Ләкин бу колготкиның яхшы яктары да бар. Бу кызлар өчен яхшы яктары да бар. Мәсәлән, бу колготкиның күзе китмәй, егетләре китә. Бу колготки утыргыс хәләгә биртылмай, утыргыс йимерелә. Бұл колготкиді, Ишимбайский трикотаж колготкин киһәгән, бик күп төбәктәрдә, райондарда буш куллап, кабул итеп үз кеше итәсәкләр. Мәсәлән, Ишимбайда, Ишимбай трикотаж заводында. Кайһы сакта уйлап куям. Хәзерге яшьләр бигрәк оятһыз бит ул. Бына мин дүрт егеттән һорагайным, һиңа нинди кызлар охшай дип, ул оятһыз. Миңа ФГСтан куркмаган кызлар охшай ди. Һәм мин ахират көндә һиңа нинди егеттәр охшай дип һорагайным ул. Миңа Кубада уйнаткан егеттәр охшай ди. Үзенең оятһызлыгы менә бер тапкыр тотылды ул. Кирсига ингәйнек, миңа 2 лонгер бирегез дип әйтер урынына миңа 2 свингер бирегез дине. Мин дә үземдә әдмәт оятһыз булуымды гимназиялга байлап калдым. Мин тактага сыгып, үсектем дигән һүзнең тамырын дөрес билдәләмәгәйнем. Һәм тагы да бер хәл. Безгә яңа практикант укытырга килде. Дәрес алагында дәфтәрләрне йырга кушты. Мин уга йыеп бирдем. Ул рәхмәт ди. Мин дөресегез дип әйтер урынына яңгыш дөрес һөнәр дип әйтеп куйганмын. Мин әле һезнең алда гына шунда оятһызрак. Авылдагы әбиләр мине суфый дип уйлайлар. Күңелле яшәйбез. Бу дөньяда мине барыһы да канәгатьләндерә, ләкин кешеләрнең бер сифатын яратмайым. Бу икейөзлелек. Икейөзле кешеләрне мин бөкү кырында торган шаверма менән сагыштырам. Уның элек исеме шаверма иде, ә хәзер ул сулпан. Ләкин исемдә ул барыбер шаверма булып калды. Икейөзле булмаек, дуслар. Рәхмәт.